сіз, сіз тотарлар тапшыруын қарайсыз. Хүрметлі томашашылар, біз сізнің тілек тәқдімлерігізіні көзде тұтып ішлейбіз. Милләттәшләребезнең күркәм гамәлләре, күренекле шәхесләре һәм гомумән милләт яшәеше безнең игътибар үзәгендә. Студиядә мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Казанда Алтын Мөнбәр кинофестивале узды. 20-нче халыкара кинофестивальгә күзәтү безнең татарлар тапшыруында. Алтын Мөнбәр буенда безнең иң беренче фестивальдә булган исем һәм ул аның исеме җисеменә туры килә. Фән һәм дин диалогына багышланган фәнни гамәли конференция хакында Томскидан Елена Софиуллина җиткерер. Безнең максат милли гореф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне, телебезне үстерү. Яшьләр аларны онытмасыннар. Башкортстанның Илеш районында чәчкә үстерүче Гайсиннар гаиләсе белән Илфира Нигматуллина таныштырыр. Ир кеше эшендә эшләем, хатын-кыз эшендә эшләем, туктап булмый, все больше и больше хочется. Сибір йылдызы һәм егетте конкурсын быйыл яңадан торғызырға ниәтлиләр. Түмәннән үз хәбәршеләребез репортажы. Бөтен катнашкан кызлар, егетләр исеменнән әйтсәм, дөрес булар дип уйлыйм. Сибір йылдызы проекты ул безнең өчен бер зур гаяле кебек. Хөрмәтле тамашачылар, инде хәбәршеләребез әзерләгән сюжетларга күчик. Казанда 20-нче халыкара Алтын Мөнбәр кинофестивале узды. Чарага 47 илдән 814 гариза килгән иде. Конкурс программасына 51 фильм сайлап алынды. Гомумән, быелгы фестиваль тамашачылар һәм кино сәнгате белән кызыксынучылар өчен зур кино бәйрәме буларак үткәрелде. Алтын Мөнбәрнең кунаклары арасында Россиядә зур танылу алган «Великолепный век», «Воскресший Эртугрул» төрек сериаллары артистлары һәм режиссерлары да бар иде. Быйылғы кинофестивальге күзәтү тәқдим итәбез. Хатип тёмные тучи не были на горизонте татарского народа. Без бергя без бултырабыз. Хам без алисен. Егерменше халыгара Алтын Мөнбәр кинофестивале әнә шундый көчле фикер алышулар бәхәсләргә бай булды. Иң мөһиме, тамашачы битараф калмады. Инде фестиваль турында тәфсилләбрәк. Егерменше халыгара Алтын Мөнбәр кинофестивалендә катнашучылар Россия, Казахстан, Иран, Төркия, Үзбәкстан, Алжир, Индия, Марокко, Кытай, Швейцария, Аргентина, Япония барлыгы 27 илдән. Быел шараның элекке исемен кайтарырга булганнар. Бу инде безнең иң беренче фестивальдә булган исем һәм ул аның исеме җисеменә туры килә. Бу инде бик яхшы кино, бу безнең кыйммәтләр турында кино һәм бу 20 ел дәвамында нәкъ менә шул концепция белән шул кыйблада фестиваль яшады. Кадерле дуслар, хөрмәтле кунаклар, сезне барыгызны да бүгенге тантана белән шын күңелдән котлыйм. Сәнгатебезне байытуда зур уңышлар. Быел кинофестивальнең юбилей датасы 2005 елда узган беренче чарада 12 илдән 40 фильм катнашырга теләк белдергән булса, быел 47 илдән 814 гариза. Казанга фестивальгә чакыруларына мин бик рәхмәтле. Шәһәрнең матурлыгына сокланам. Дөресен генә әйткәндә, Казан турында интернеттан укып белә идем. Ә монда килгәч, аның матурлыгына, халкының кунакчылыгына шок каттым. Казан бик ошады. Чакыруыгызга рәхмәт. Шунысына игътибар иттем. Сезнең шәһәр шәрык стилендә икән. Минем кинематографиядәге юлым Россиядә башланган иде. Шуңа бигрәк тә шатланып килдем. Фильмнар «Мир», «Родина» кинотеатрларында барды. Башка елдардан айырмалы буларак, быел тамашачыга аларны акчага күрсәтергә булганнар. Шулай булса да, халык бик яратып йөри. Айрыша татар фильмнары тансык. Мен һәр вакытта татар кинематографиясыннан татар халкының язмышына кагылышлы, аның борчулары, аның бүгенгесе һәм киләчәге, әлбәттә үткәне турында минем шә бүгенге көндә бик шундый аңа ихтияҗ зур. Әгәр дә безнең тарихи хәтере юк икән, әгәр без тарихыбызны белмибез икән, димәк безнең милли горурлык та булырга мөмкин дә түгел. Шуңа күрә мин һәр вакытта көтәм шундый тирәнтен мәгънәләр. Миңа калса, ну, кино карау ул беренче чиратта күңел ачу иҗат, әлбәттә ул беренче чиратта иҗат. Ну, аның шун кызыгы шунда, бу иҗатның күңел ача торган дип ясарга. Кеше бер кая сәгать нишә балам ашатканмы, үтү калмадымы дигән уйлар гомумән башына килмәскә тиеш аның фильм караганда. Һәм менә бу инде менә шундый эш турында.
мында инде тырышыңа керек жигитлер. Мен күтөм мына аны Татарстан фильмдарынан биринчи ширатта. Агар да классикаларын түшүрөлөр экен, мен мына бузмаларын тилейм. Бирок сана бузмалар мына кошагында иштедиктерине өзгөртөлөр, экинчи түрлү сөздөр, нерселер иштейлер. А мен мына шулай болгон тилейм. Алай болгон кинти күлдүр инде ал. Балки мен кинонун сырдарын билмеген экендир аны. Бу деген нерсеби? Бу. Быйылғы фестивальда татарның осыл шәхісләрі, композиторлар, шағырлар, язушылар, мұңлы жыршыларыбыз Илхам Шакиров, Әлфи Авзаловыға бауышланған фильмнарда көрсетілді. Мұң дегенде Радиф Кашаповның «Мұң оңлатма» кинокартинасы турында ойрым әйтіп өтерге керек. Ол документал фильмнар номинациясына сойлап алынған. Халықта ешлерге айтарынды бұл, сізді мұң да ек, мұңсыз нелдер қазір бұын, мұна бұл жерден мұң бар, мұл жерден мұң ек, әнешек оңғатырға бір кімді алмамайым, шында күшлі сөз, мен адым бұл сөзінің ешіктір жетеді бірақ қорырға түрлі яқтардан, әймі. Шоу көрімді тарихшылар да бар менімінде, музыка білгішілері де, жершылар да әлбәтті енді, әдебиет білгішілері қаманы бекірек қорасан, меніңше мұң сөзі, оман ол 20-ші ғасырның термині үшіншісі. 20-ші ғасырда татарлар совет заманында бит енді өзінің томырларына ойрылған, әйменшіктер Ауропаша башланған, Русаша башлағанда, мына шул юалту, юғалтыны сезе башлағандар да, мына сәдін юғалтабыз. Хам мына бұл юғалтыны ғуман эссенциясы, ол мына шул мұң дірінді. Мен шуны жәге келдім. Ана бейреде ғашықлар тауы деп ертелер. Қайшан шулай оты башлағандарын бір кімне білмей. Тулометрлы нәфис фильмнардан Салават Юзеевнің «Ғашықлар тауы» тамашашы тарафынан айрыша күтіп алынды. Лирик шағыр, драматург Илдар Юзеевнің әлігі әсәрі Мұңаршы Тинчурин театрында да қойылған еді. Хазраны Уфада да сахнәләштірірген етлейлер. Фильм талепләріне туры келсін үшін режиссерға пьесыны біраз өзгертірге туры келе. Шунысы қадірлі, ол әтесі әсәріне бик соқлық білен қағылған. Әлбәтте, мен бик толқынланам, чөнки ол Илдар Юзеевнің әсәрі, менің әтемнің әсәрі. Менем нишке айтмышле, бу фамильный долг инде. Мне нишек тамаша, ана кабул ита. Мин, албетта, мин бөлмейм. Сьомкалар инде зур масштаблы болды деп айтып кетерге керек. Баштагы сьомкаларын біз баштап жибердік Этна районынан. Аннан инде Қазанда да, Петреша районында да түшті, хам қабатлау айтып кетемінде, ең зорлары инде аның Мәскеуде, хам Белоруссияда озып кетті. Бұл біздің ішінде зор іш, чөнки андай масштаблы сьемкаларын әлі Иракларға барып түшіргені біз жоқ еді. Фильмнің суғыш сахнәләрі Белоруссияда түшірілі. Түп ролдерді әлі Қоза мәдениет һәм сәнғәт институтының 3-ші курс сынағына оқырға кірген Эльза Каримова һәм Кореев театры артисті Булат Хатауллин. Менә бик қызық, не үшіндер нәқ менә бу әсәр менің мәктәптен йөрәккә ойылып қалған әсәрләрнең берсе. Миңа қалса, безнең Сәйет белән уртақ якларыбыз да, охшаш якларыбыз да күп. Нишкә күңеллек, шундый романтизм, ихласлык. Әсәрдә Сәйит һәм Ясминәнең мәңгелек мәхәббәте дә, сугыш афәте дә, гаилә кыйммәтләре һәм туган ягыңны ярату кебек темалар үрелеп бара. Татарстан тамашашысына қызықлы юнәліш, милли конкурс номинациясына 11 кинокартина әлеккен. 2 тулы метр, 1 қысқа метр, 1 мультфильм һәм документал фильмнар. Оларда милләтті біздің осыл шәхісләрі де, татар тілін үйрәну, өз асылыңа қойтырға тұрышу темалары да ұрын алған. Мы весь фильм посвятили бабушкам, дедушкам, вот таким семейным отношениям. У нас семейное кино, можно прийти с семьей, с детьми, посмотреть. Японияда самурайларының қылыш, аны шлилер татара технология бойынша. Нишлеп татара өзләре японлар білмейлер. Хәзір біздің тарих специалистлар бұл сөйләше башладық. Ир Фаил Хакимов ол шул вақытта институт истории аның жетекшісі болды. Бұл айта, ол электеге татарларының технологиясы. Мен әмені ойлайым. Вот бұл тема болар бик қызық. Тағын бір күтіп алынған фильм Зүлфәт Хакимнің татарға яқшы таныш болған тілсіз күкі әсәрі бойынша қойылған. Оны біз көп еллар Камал театрында барған спектакль аша біләбіз. Фильм режиссер Рауф Кубаев тарафынан түшірілі. Өсіне соқларға дейір.
Тілсіз күкі фильмінің кульминационнық тасы суғыш уақытында қоршы яқта күрешкен екі татар ұшырашуы. Фин татары Зияддин Татарстан егіті Зарифның она тілінде мұңлануын ішітіп, оңа отмай. Кинокартинаға сценарийны да әсерінің авторы Зүлфәт Хаким язған. Көп нәрсені өзгертірге тұры келген оңа, бәхәсләрге дә кірген. Продюсерлар, режиссерлар тарапынан фильм рус тілінде барға тиеш деп деген сөз белән мен килешмәдем ул фикер белән. Мин үземнең киремне сукалап, әйтәм юк, татарча сөйләшергә тиеш. Фин үз телендә, финчә, руслар русча сөйләшергә тиеш, мин әйтәм, дублировать итәбез дип, мин җиңдем. Алтын мөнбәр халыкара кинофестивале 6 көн гөрләде. Шул арада күп кенә килешүләр төзелде, аралашулар узды. Илвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә фән һәм дин диалогына багышланган фәни-гамәли конференция хакында Томскидан Елена Софиуллина җиткерер. Безнең максат милли гореф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне, телебезне үстерү. Яшьләр аларны онытмасыннар иде. Башкортстанның Илеш районында чәчкә үстерүче Гайсиннар гаиләсе белән Илфира Нигматуллина таныштырыр. Ир кеше эшендә эшләем, хатын-кыз эшендә эшләем. Туктап булмый, все больше и больше хочется. Себер йылдызы һәм йөгете конкурсын быйыл яңадан торгызырга ниятлиләр. Түбәннән үз хәбәрчеләребез репортажы. Бөтен катнашкан кызлар, егетләр исеменнән әйтсәм, дөрес булар дип уйлыйм. Себер йылдызы проекты ул безнең өчен бер зур гаилә кебек. Томский студентлар шәһәре соңгы елларда биредә төрле илләрдән килгән шәкертләр дә укый. Аларның һәр кайсының үз мәдәнияте, дине, дөньяга үз карашы. Укыту аудиториясы кысаларыннан чыгучы мәсьәләләр буенча фикер алышу урыны булып, Томский дәүләт университеты укытучылары тарафыннан төзелгән фән һәм дин диалогы клубы тора. Күптән түгел студентлар, аспирантлар һәм укытучыларның уртак тырышлыгы белән халыкара дәрәҗәдә «Человек в поисках Бога» темасы буенча конференция узды. Фәнни бергәлек бу мөһим юнәлештә конструктив диалог төзи алдымы? Елена Софиуллина репортажында. Студенты разных этнических групп, религий собираются вместе. Төрле дин татучы шәкертләр бергә җыелып, милли һәм дини үзенчәлек турында аралаша. Казахстан Республикасында мондый тәҗрибә бармы? Ну, в рамках Ассамблеи народа Казахстана. Қазақстан халықлары ассамблеясы қысаларында 40-қа яқын дуслық йыртлары эшләп килә. Бу ұйышмаларда һәр теләгән кеше оралыша, тәҗрибә уртаклаша ала. Бергәләшеп, милли бәйрәмнәрен үткәрәләр, дини йолаларын үтәләр. Клуб җитәкчесе Роман Быков ашық мәйданчыкларга һәр вакыт халыкларны берләштерү, үз милли традицияларын саклау буенча зур тәҗрибәләре булган экспертларны чакыра. Бүген аның кунагы Казахстан Республикасы вәкиле Равил Валиев. Аралашу төрле форматларда бара, һәм монда иң уңайсыз сораулар бирергә мөмкиннәр. Как вы лично? Сез бу диалогта үзегезнең миссиягызны ничек күрәсез? Безнең максат милли гореф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне, телебезне үстерү. Яшьләр аларны онытмасыннар иде. В рамках Ассамблеи народа Казахстана президентыбыз җитәкләгән Казахстан халыклары ассамблеясы иң абруйлы оешма. Аның кысаларында динара диалог булдыру бик актуаль мәсьәлә. Без бер-беребезне аңларга һәм хөрмәт итәргә тиеш. В разных исследованиях специалисты выделяют разные типы диалога, например, аралашуның төрле типлары була ди белгечләр. Йөрәк, баш һәм куллар аша. Ул бергә эшләү баш интеллектуаль, ә йөрәк кыйммәтләр дәрәҗәсендәге диалогны алып барырга ярдәм итә. Лидерлар да кызыксыну булырга тиеш. Алар үз мәхәллә кешеләренә дөрес үрнәк күрсәтсеннәр иде. Диалогның мәгънәсе диалогның үзендә, кешеләр үзара хезмәттәшлек итүендә. Иң мөһиме диалогка бару теләге, ди Роман. Мөселманнар һәм христианнар оралашуда үзләренең багланышларын, гореф-гадәтләрен, нигезләрен яхшырак аңлый башлый. Поскольку основной функцией религии диннең төп функцияләре төркемнәр туплау, кешеләрне берләштерү, әмма ул шул ук вакытта кешеләрне аера да. Динара оралашуны нәкъ менә фәнни мәйданчыкларда алып барырга кирәк. Мондый майданчыкларны оештыручыларның иң зур казанышы шунда ки, алар без яшәячәк дөньяны булдырырга өйрәтәләр. Томскидан Елена Сафиуллина, Анатолий Шостов, Татарлар.
Башқұртстанның Илеш районында бик тырыш уңған ғайлелер бар. Олар матурлыққа ынтыла, шуңа күрә ишек алдында түзекләндіре, боқшасын да гүл боқша итеп тота. Район үзәгендә яшәүче Шулпан һәм Айдар Гайсиндарның да йорталлары, боқшалары шешәкләр патшалығын хәтерләтә. Урындағы хәбәршебез Илфира Ниғматуллина әлеге боқшачылар янына барып, оларның шешәк үстерүсерләрен белешеп кайтты һәм гүзәллеккә сыҡланды. Юғары ерке олында әйләне тирәге ям биреп, күркәм дөнья көтіп яшәүчеләр байтак. Шундый уңғаннар Шылпан һәм Айдар Гайсиндар җәй ойларын көтіп ала. Чөнки әлеге мизгелдә аларның йорталары, бақшалары берсеннән-берсе матуррак, гүзәлрәк чишкәләргә күмелә. Гайлә башлыгы Айдарның эше командировкалар белән бәйле булгандыктан, йорт хуҗалыгы эшләре, бақша карау тормыш иптәше Шылпан иңенә төшә. Шуңа күрә ир атышы дип куркып тормый, төзелеш эшләрендә үзе башкара ул. Бақшасындағы ағаш құрылмаларыны, архитектур сынларыны, визеу элементларыны өзі ясап қойған. Ир кіші ішінде ішлейім, қатын қыз ішінде ішлейім. Жей күні үйе бік кіріп болмайынды, балалар, ир болыша, ир дәлнавойшік. Ол ақша үлесін ап жайды, өзімнің парикмахерске бар, анда па записи ғына үйрем, қабір өзімен ішлейім. Шулпанның ләззет алып ішлеуі әлі қоян көріне шыл. Фантазия байлығы, алтын қоллары арқасында шундай матурлық, гүзәлі хасыл була. Күңіл халәтенә әурілген шығылынан қанағатлық кешірә. Буш вақыты да йоқ. Бір ішкә кіріп кеткеш, юал иту ұнытыла. Жер ішіне мүкіббән кетіп, ихлас беріліп, кірмейді бақшасыннан. Мүкейдір бұрылды да қойды, тұқтап болмай. Все больше и больше хочется. Түн кешкен ұятқаш, мүкейдір ойлап қоям да, и икінші күнге план. Икенче көнгә планны эшләп бетерә алмыйм, канагат була алмый. Үземә күп план куям, и туктап булмый, канагат булып булмый менә. Үрнәкле уңган гаиләнең 3 балалары бар. Алар әни-әтиләренең улы ярдәмчеләре. Читтә яшәүче уллары туган йортка кайтып йөриләр. Беседка эшләгәндә нигезен һәм түбәсен эшләргә ярдәмләшкәннәр. Кызлары Әмирә шишкәләрне карашырга ярдәмләшә, аларны үстерү серләренә өйрәнә. Шуба ташам, шишкәләрне карашам, фотка итеп йөрәм. Видеога маманы снимай итеп йөрәм. Миңа бу шишкәләр каравы ошай, мамага ярдәм итү ошай. Роза шишкәсен яратам, гортензияларны укытучыларга бирәбез 1 сентябрьгә. Капкадан килеп керүгә үк декоратив атарбасы карашны җәлеп итте. Ә аны аппақ алисум шишкәләре бизи. Бу шишкәләрне айрыша ярата бакчачы. Аны тәрбиялау үстерү серләре белән дә уртаклашты. Чем больше горшокка утыртасың, тем больше урак үсә. Менә бу 30 литр и бу иң бәләкәй объем әле. Әтегендә 90 литр, 60 литр и 40-45 литр. Гүл обработка кирәк, подкормка, монофосфатка, плантофит, менә шул удобрениялар белән кулланам инде. И утыртканда торф, агроперлит, верникулит, садовая земля обязательно керек мен үшін. Садовая землясыз торфта ғана үсмей. Оста ұлда хүнәр бар деген әйтім Шулпанға тұры килә. Аның бақшасы әкият елін хәтерләтә. Ясалма күлләр, фонтан, күзе оналырлық. Эйфел башнені жил тігірменін, атынғышыны беседканы хүжәбекә үз қуллары белән ағаштан түзеген. Қыш айларында оқу планлаштыра башлай, интернет кеңліклерінде әзіләнә, өзінің идеялары туа, дизайны, нинде шешкәләр тұртыны көз алы екен Шулпан. Интернеттен қорасан да бар алай еттіріп шығарып болмай ол. Но мен ғапротыны 3-ші мәртәбе шәдім, қанағат түгілмін, 4-ші мәртәбе ұжы тіге Крымдағы су бойында аркалар тоштан бұлай бітінді, гара арка. Менім шунды ішәс келәмішті, но вақыт жетмей. Менә шундый уңганнар яши арабызда. Гайсиндар гаиләсе яшәү рәвешләре белән үрнәкле, шөгыльләре белән иен бүләк итә. Шишкәлек патшалыгы хуҗаларының күңелләре дә, гамәлләре дә күркәм. Гүзәллек өләшеп яшәүчеләр күбрәк булсын иде. Башкортстанның Илеш районыннан Илфира Нигматуллина, Рузил Имамов, татарлар. Түмән өлкәсенең барлык татар яшьләрен күп еллар берләштергән Себер йылдызы һәм егете конкурсын быел яңадан торгызырга ниятлиләр. Шул сәбәпле узган елларның барлык финалистларын җыеп, аларның киңәшен сорадылар. Очрашу ничек узды һәм финалистлар нәрсә турында килеште? Булар барысы турында түмәндәге хәбәрчеләребез сөйләр.
елдан артык Сибир Йылдызы һәм Татар егете бәйгеләре талантлы яшьләрне үзенә җәлеп иткән. Конкурста катнашырга дип теләкләрен бөтен Төмән өлкәсе һәм башка төбәк сәләтләре белдергән. Бу вакыт эчендә Сибир Йылдызы һәм Татар егете сайлап алу турлары һәм финаллары аша милләгән катнашучы узган. Бөтен катнашкан кызлар, егетләр исеменнән әйтсәм, дөрес булар дип уйлыйм. Сибир Йылдызы проекты ул безнең өчен бер зур гаилә кебек. Сибир Йылдызы турында минем йөрәгемдә бары тик җылы хисләр. Күп еллар дәвамында конкурс туган телләренә һәм мәдәниятенә мөкибән булучыларны берләштергән. Әмма моннан тыш ул катнашучыларга яңа дуслар һәм хезмәттәшләр табырга да ярдәм иткән. 11 ел эчендә бәйгедә танышып, уннан артык бәхетле гаилә дә төзелгән. Хатыным бер фотографияны социаль челтәр битендә ошатты һәм шуннан соң мин аңа язарга булдым. Аның конкурста катнашуын белдем һәм шулай аралаша башладык. Аралашу мәхәббәткә әверелде һәм 2017 елның кыш көнендә никахыбыз булды. Җәй көне туй ясадык. 3 елдан соң улыбыз Фәнил туды. Элина Саитова иң беренче конкурсның финалисты. Соңгы елларда бәйгене оештыруда дизайнер сыйфатында катнаша. Киләсе финалистлар өчен милли стилистикада костюмнар әзерли. Элина өчен конкурс турындагы иң якты хатирәләрнең берсе ул гомерендә тәүге тапкыр кичке күлмәк сайлау мизгелләре. Я участвовала в 2008 году. Это был самый первый конкурс. Мин 2008 елда катнаштым. Бу иң беренче конкурс иде. Ул вакытта социаль челтәрләр популяр түгел иде. Хәм конкурс турында белдерүне минем апам газетадан күрде. Мин уйламыйча да сайлап алу этабында катнашырга булдым. Рустам Латыпов гомере буе көрәш белән шөгыльләнә. Апасына ярдәм итү максатыннан конкурста катнашырга карар кыла. Бәйгедә җиңү яулау аның өчен көтелмәгән хәл. Әмма шул ук вакытта бик зур горурлык та дөресте. 2016 елда участвовал. Татар егете бәйгесендә мин 2016 елда катнаштым, финалист булдым һәм җиңдем. Апам белән бергә идек. Ул 5 дәрестә мине биергә өйрәтте һәм мин балет номеры белән чыгыш ясадым. Үзем көрәшче булганга күрә балет бии алуымны күз алдына да китерә алмый идем. Конкурсның төп максаты милли үзенчәлегебезне саклап калу өчен татар җәмгыятьчелегендә үзара хезмәттәшлекнең яңа формаларын табу. Нәкъ менә шуңа күрә конкурсны яңартырга карар бирелде. Әгәр дә бүген әйтсәләр, менә без бүген телибез иртәгә бу конкурс була дип әйтсәк, сезнең арагызда бөтен яклы тубалырак кешеләребез бар. Ислам дине буенча үзебезнең кешеләребез бар, психология буенча үзебезнең кешеләр үсеп чыкты, финанслар буенча үзебезнең сегетләр күптән сабайлар, инвестиция буенча дисәк, алды кешеләребез дә бар, бизнес тусак кына бөтен эше бар, эшмәкәрләребез дә бар. Әйтсәк, менә бүген нишә жылдар үтсә, бүгенге көнгә таянышлы үзебезнең кешеләребез бар. Узак вакытлы тәнәфестән соң конкурсны узган елларның финалистлары оештырырга булды. Алар үзләренең белем һәм тәҗрибәләрен яшьләргә тапшырырга әзер. Беренче сайлап алу этаплары октябрь аенда Төмәндә һәм Тубылда узачак. Диана Бикмуллина, Рустем Салтукиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Төрледән төрле чаралар ана телебезне хөрмәтләүгә, олылауга бер адым булсын иде. Милләтебезне кадерлик һәм яратык. Ә бүгенгә тапшыруыбыз тәмам, исән-имин булыгыз.